Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Намаз укуның фазыйләте дигән. Теге дәрестә үттек без. Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз укы, дөреслектә намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя. Ягъни кем намазга баса, ул начар гамәлләрдән тыела. И шулай Аллаһ Тәгалә әйтә, Када афлахал муъминун, чыннан да намазларын хушух белән укучылар ди. Мөминнәр уңышка ирештеләр ди. Уңышка ирешер өчен намазны хушух белән укырга кирәк. Дәвам итәбез. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтеп, кыямәт көнендә кешене кешедән иң беренче эш итеп намаз турында сораячаклар. Әгәр дә ул яхшы җиренә җиткереп укылган булса, аның бөтен гамәле дә яхшы була. Әгәр дә ул начар булса, укылмаган булса, аның бөтен гамәле дә начар булачак. Кыямәт көнендә Иманның алты баганасы бар бит инде, димме? Ярар монда, иншалла. Бар Аллаһка ышану дигән бар. Бар кыямәт көненә ышану. Аллаһка ышану бүгенге көндә бик күп кешедә бар, әмма кыямәт көненә ышану бу монысы күп кешедә аксый инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көнендә ди, иң беренче сорау булыр намаз. Намаз нинди булган? Намазның бар фарызы, намазның бар сөннәте, намазның бар нәфиле. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, фарызны куялар үлчәүгә, фарыз тулмаган булса, ягъни нинди кимчелекләр булса, сөннәттән сөннәттән алалар, тутыралар. Яисә нәфил намазын тутыралар шунда, фарызга инде. Фарызлар алар әйттек инде иртәнге намазы бар. Бөтенесе бергә 17 рәкәгать җыела. Сөннәтләре бөтенесе бергә 12 рәкәгать җыела. 12 рәкәгать. 29 килеп чыга. 32 өчне өстик икән, 3 витр. 3 витр өстәлә икән. Ул вакытта 32 була. Рәкәгать. 32. В среднем без көненә 32 рәкәгать намаз укыйбыз. В среднем. Плюс мәчет намазы. Бу среднем инде. Анда мәчет намазы бар ие. И менә бу фарыз тулмаса кыямәт көнендә сөннәттән алалар. Аннан тулмас, тулмаса инде нәфилдән алалар. И иң беренче кыямәт көнендә менә шушы фарызны сорыйлар инде, фарызны Аллаһ Тәгалә сорый. И шуннан инде сөннәт белән нәфилдән тутыралар. И безнең өстебездә һәр намазны үз вакытында уку. Ни өчен һәр намазы үз вакытында? Беренчедән, намаз ул без ни, ни өчен укыйбыз? Ул шөкер итәбез намаз укыгач. Намаз укып, без Аллаһ Тәгаләгә шөкерне белдерәбез. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бездә 360 буын бар ди. Һәр буын өчен без сәдака бирергә тиеш ди. Менә буыннар бар безнең. Шулай ук безнең күзебез бар, колагыбыз бар, аякларыбыз йөри, әлхәмдүлилләһ, колагыбыз ишетә. Без шушы нәрсәләр өчен шөкер итәргә тиеш, ә шөкер итү иң зурысы була намаз. Аннары шөкер итәбез ураза тотып. Бар китап шундый Ахмад Хади Максудиның, анда Гыйбадәт ислами язылган. Анда Гыйбадәт ислами язылган намаз белән без дие тәннең зәкәтен түлибез ди. Ураза тотып без сәламәтлекнең зәкәтен түлибез ди. Менә без намаз укып шөкер итәбез. Менә мәсәлән, иртәнге намаз бар. Иртәнге намаз бар. Өйлә намазы бар. Икенде. Ахшам. Ястү намазы. И шушы 24 сәгать эчендә ул укыла, 24 сәгать эчендә укыла. И без шушы иртәнге намаз, өйлә намазы эчендә, то есть менә бу промежутокта инде. Аллаһ Тәгалә безгә күпме нимәтләр биреп тора һаман да. Өйлә белән икенде намаз арасында күпме Аллаһ Тәгалә безгә нимәтләр биреп тора. Ахшам белән икенде, ахшам белән ястү арасында күпме нимәтләр, ястү белән иртәнге намаз арасында. И шушы намазлар белән шушы без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәбез. Кемдер, мәсәлән, уйлый, 50 сум сәдака бирдем мәчеткә инде. И уйлый инде, Аллаһ Тәгалә миңа уже должен дип инде. Хотя бер хәзрәт әйтмешли, ана бетерми, то что без дөньяга килү белән уже без Аллаһ каршында кредитта утырабыз ди. Күзнең бәясе күпме, колакның бәясе күпме, аякларның бәясе күпме. Әле ул безнең эчтә агзалар бар, аның бәяләре күпме. Кислородның бәясе күпме микән? Теге бер вакыт коронавирус булды бит әле. Кадр передача чыккан бит әле анда. Оныттым мин, какой-то беренче, икенче программадамы соң. Анда Малахов алып бара инде передачаны. И анда сөйләгәннәр Италиядә бер бабай, 90 ничә яшьлек бабай, тоже коронавирус белән авыртып, аңар теге маска куйганнар инде. Шушы маска белән теге кислород җитмәгән күрәсен инде. И шушы маска кислород сулаган өчен күпмедер предъявлять иткәннәр моңа инде акча түләргә дип. И ул әйтә то, что җылап җибәрә ди. Әйтә, мин җылап җибәрдем, ни өчен ди? 90 ничә яшькә хәтле яшәдем ди, Аллаһ Тәгалә миңа кислород өчен түләгез дип әйтмәде ди, бер дә ди. Ә сез ничә минут кына сулап торасыз ди, акча түләгез дип әйтәсез ди. Аллаһ Тәгаләнең менә бу кислороды күпме тора микән? Шуның өчен менә шушы биш вакыт намаз белән без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәбез, рәхмәтләр әйтәбез. Ә шөкер итсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, нимәтләрне өстим ди. Нимәтләр өстәлә шуның белән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылса, дөньяда ук Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы кешене ди, хуш тереклек белән яшәтербез ди. Хуш тереклек белән яшәтербез дигән шушы аяткә галимнар әйтәләр, Аллаһ Тәгалә беренчесе, кем шушы намаз укый, ураза тота, хаҗ кыла икән, дөньяда ук уже бәхет бирә. Ә нәрсә бирә? Нинди бәхет бирә? Күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы бирә. Икенчесе, тор, бу тормыш белән канәгатьлелек. Тормыш белән канәгатьлелек итү, мәсәлән, кайчан сиңа постоянно рәхәт икән, постоянно теге бер проблема юк, канәгать булырга җиңел. Ә как сиңа авырлыклар килә башлый икән, бәла казалар килә башлый икән, менә шул вакытта кирәк канәгатьлелек белдерергә Аллаһ Тәгаләгә. Потому что бөтен нинди генә состояние булмасын, бөтен әйбер килә Аллаһтан. Бәла каза да Аллаһ Тәгаләдән, аннары җиңеллек тә Аллаһ Тәгаләдән, бөтен әйбер Аллаһтан. И без нинди генә состояниедә булмасак, без канәгать булырга тиеш Аллаһ Тәгаләдән. Менә тормыш белән канәгатьлелек. Аннары өченчесе бәла казаларда сабыр итәргә ярдәм итә. Бәла казаларда сабыр итәргә Аллаһ ярдәм итә. Бу да бик зур нигъмәт. Ягъни намаз укып, ураза тотып, Аллаһ Тәгалә безгә бирә күңел тынычлыгы. Тормышлык, тормыш белән без канәгать булабыз. Һәм бәла каза казаларга сабыр итәргә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә. Дүртенчесе изгелек изгелектә ярдәм килә Аллаһтан. Изгелек кылганда Аллаһның ярдәме килә. Изгелек кылганда да Аллаһ Тәгаләнең ярдәме кирәк. Потому что һәрбер кешегә төрлечә килә Аллаһ Тәгаләдән илһам. Шундый теге төшенчә бар, илһам дигән. Илһам дигән сүз Шабандагы Илһам абый түгел. Илһам дигән сүз Аллаһ Тәгаләдән вдохновление килә. Кешенең изгелек кыласы килә башлый. Изгелек кылганда ул рәхәтлек таба. Намаз укуда рәхәтлек таба, таравих укуда рәхәтлек таба, садака бирү, бирүдә рәхәтлек таба, ураза тотуында рәхәтлек таба. Бер э, хәзрәт сөйли, элекке заманда бит инде сахабалар яшәгәннәр. Сахабалар кем ул? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху күргән кешеләр. И бер сахаба өлкән яшькә җиткәч, Үзенең улына үгет нәсихәт әйтә икән. Улым дигән, мин озакламый инде, озак яшәдем, озакламый Аллаһка кайтам дигән инде. Миңа бәлки озак яшәргә калмаган инде дип уйла әйтә инде ул аңар. Һәм дөньяда озак яшәдем, но әмма дөньяны мин яраттым өч нәрсә өчен ди. Беренчесе мин бу дөньяны яраттым ди, маңгайны сәҗдә урынга куяр өчен яраттым ди. Ягъни намаз укырга яраткан. Икенчесе, ул әйтә, мин бу дөньяны яраттым ди. Галимнар белән бергә утырып, алардан гыйлем алуны яраттым ди. Өченчесен, мин бу дөньяны яраттым ди. Эссе вакытта суса, ураза тоткан вакытында сусауны яраттым ди. Ураза тоткан вакытта без сусауны яратабызмы? Менә ул яраткан икән. Ягъни гыйбадәтне яраткан, намазны яраткан, ураза тотуны яраткан, гыйлем алуны яраткан. Менә без намазга киләбез, таравихлар укыйбыз. Без дә шушыны яратырга тиеш, яратырга кирәк. Яратып намазларны укырга кирәк. Әгәр дә мондый хис булмаса, Аллаһтан ярдәм сорарга кирәк. Бу бөтен әйбер Аллаһтан килә. Аллаһтан килә. Изгелектә ярдәм килсә Аллаһ Тәгаләдән. Изгелек кылуында анда үзенең рәхәте бар, үзенең ләззәте бар, үзенең бәхете бар. Даже менә монда килеп теге кар керәп китәсең икән мәчет. Үзенең ләззәте бар аның. Э, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында бер кеше хатын-кыз буга ялгышмасам инде тоже э, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху мәчетен җыештырып йөргән икән. Бер вакыт үлеп китә ул. Мухаммад пәйгамбәр аны күмәләр инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аны белмәгән, үлгән. Аннары сорый кая монда бер хатын йөри иде, теге җыештырып кая ул дип сорагач, аңар әйткән, үлде бит инде ул. Мөхәммәд пәйгамбәр сорап тора, нишләп миңа әйтмәдегез ди. Специально барып кабер янына аның өчен дога сорады. Аллаһ Тәгаләнең илчесе пәйгамбәр Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху иң якын кеше Аллаһ Тәгалә килеп шушы кеше өчен дога сорады. Бу күрсәтә мәчетне җыештыруның, мәчетне җыештыручының э, теге дәрәҗәсе Аллаһ каршында нинди зур дәрәҗә. То есть мәчеткә кем нинди генә өлеш кертмәсен, бу Аллаһның йорты, бу кеше йорты түгел. Аллаһ Тәгалә обязательно аның өчен үзенең әҗерен бирәчәк. Но моның өчен кирәк Аллаһ Тәгаләдән ярдәм. То есть изгелек кылуында Аллаһның ярдәме булмаса, кешенең изгелек кыласы килми. Изгелек кыласы килмәячәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән илһам кирәк килүе, аның өчен дога сорау кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Постоянно, чтобы Аллаһ Тәгалә шушы илһамны постоянно бирсен, изгелек кылуында Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен дим мин. Булды. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла